Müslим картлар һәм инвалидлар интернат йортында автор башкаручы Лейла Карамова игелек көне исемле концерт программасы белән чыгыш ясады. Үзе ул 10 елга якын Азнакай районы Октябрь эшчеләр бистәсенең инвалидлар оешмасы рәисе булып эшли. Авыр заман барыбызга да зарланмыйча, нәшә авыр заманда бердәм булып, бергә яшәсәк, мотор итеп яшәсәк, әлбәттә бу авырлыклар сизелмичәрәк үтер иде дип әйтәсе килә. Менә картлар йортында карыйсың да әбиләргә, абыйларга. Аларны бабайлар, әбиләр дә дип әйтәсе килә, чөнки һәрберсенең күңеле, йөрәге 18-дә яшьләр булып калсын. Кызлар һәм егетләр дип дәштек әле бүген. Яңа Карамал авылында туып үскән Лейла ханым биредә еш була. Автор башкаручы татар композиторларының әсәрләре белән бер рәттән үзе иҗат иткән җырларны да башкарды. Артистларның концерт номерларын өлкәннәребез һәр чак көтеп ала. Шагайбәт шагысын концертсыз. Нагайбәт булды. Тагы килергә без сезне көтеп алып, тагы килергә шулай. Безнең ташламар сөендерү белән шулай иттек. Бик мотор, бик күңелле концертлар, үткәндә дә концертлар кала. Безнең монда яшәү рәвеше бик әйбәт. Бернинди зарлану юк. Монда зарланган кеше белмим, монда зарланган кеше булмый. Һәм безнең бөтен вакытта да тәрбия әйбәт. Башарыбыз әйтер, урыныбыз җылы, тәрбия әйбәт. Лейла ханым һәр чак юлда. Мөслимгә ул Актанышта чыгыш ясап килде. Алдагы көннәрдә дә аны иҗат сәфәре көтә. Без менә бүгенге көнне хәйриячелек көне дип, мин үзем җырлый Ирвакты районының инвалидларын берләштергән җырлы язмышлар төркеме җитәкчесе нәшр хәйрия көне дип бүген игълан иттек. Чөнки без иртәгә үзебезнең коллективыбыз белән Казан шәһәрендәге мобилизацияләнгән солдатлар янына чыгыш ясыйбыз. Аңа чаклы без инде уйладык коллектив белән. Бүген без эш картлар йортында булдык. Тамашачылар бик канәгать калдылар. Артистларга чын күңелдән сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләделәр. Мөслим интернат йортында яшәүчеләр тәмле күчтәнәчләр өчен җырлы язмышлар төркеменә рәхмәтле. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.